Зифа Кадырова Муслим укучыларының күптән көткән тансык кунагы. Милләтпәрвәр сәясәтче Фәүзия Бәйрәмовадан хәйр-фатиха алып, беренче китапларын йөзәр денедән чыгара башлаган Зифа ханымның бүгенге көндә үз укучысы бар. Һәм алар аз түгел, чөнки әдәбият мәйданында үз йөзе, үз сүзе бар язучының. Мен кеше белән эшләү кызыклы, кеше ни сорау бирә, кем ни белән канәгать, кемгә нәрсә ошамый. Моны язучы өчен белергә кирәк. Сагынырсың мин булмам, көтеп узган гомер, язмыш сынавы, яраларың белән яратырмын кебек әсәрләре белән халык мәхәббәтен яулап алган язучыга мөслимләрнең сораулары байтак җыелган. Укыдым, шул хәтле дулкынландыргыч менә сразу кирип китә торган инде. Эшенә үзен алып кирип китә, шуны рәхәт. Шул геройлар белән бергә яшисең, кайгырасың, шатланасың. Һәм барлык авылдашлар исеменнән Зифа апага зур рәхмәт әйтәбез. Зифа Абдулвалиевнаның чыгышы үзенең ихласлылыгы, гадилеге белән таң калдырды. Мин аларны кат-кат укыйм. Ничектер алар менә көч бирәләр. Ничектер куәт истиләр. Ничектер яшәргә ям бирәләр. Һәм язучыга сәламәтлек телим, бәхет телим. Соңгы вакытта чыккан урланган яшьлек китабы барыбызның да күңелен яулап алды. Һәм кешенең эчке кичерешләре тулайым бирелгән китапларны халык яратыбрак кабул итә. Очрашуга Зифа ханымның китапларын редакцияләүче, аңа иҗатында ярдәм итүче Роза ханым Хәмидуллина да килгән иде. Чынлап та Зифа Кадырова бит инде ул менә монда ул төп тема буларак авылны күтәрә. Минем уйлавымча, авылны бүгенге көндә авылларның бетүе, авылда яшьләрнең калмавы, авылда бик күп йортларның ябылуы бүгенге көндә менә төп менә монда мәсьәлә булып тора. Менә укучыларыбыз укыган вакытта Зифа Кадырованың әсәреннән менә шушы әйберне эзләсеннәр диясем килә. Мин төп авыл темасын күтәрәсем килде. Кешеләр китеп беткәч, зыяратларны кем саклар? Менә бу кайчандыр авыл обелисклары торган име, сугышка киткәннәрне кем саклар? Булар бит дөньясы бетүгә таба бара. Шул вакытта кимдер берәү кайтып, шушы авылны саклап калырга тырыша. Очрашуда Зифа Кадырованың урланган яшьлек дип аталган яңа китабы да тәкъдим ителде. Истәлеккә алынган кулъязмалар, бергәләп төшкән фотолар, очрашудан алган тәэсирләр озак сакланыр. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.